Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов ярдәме белән Тәртип радиосы айрым FM ешлыкка чыкты. Яңа ешлыкка күчү сәбәпле радиостанция үзенең тарихи кыйбласына тугры калып, зур ребрендинг ясады. Аның кысаларында Тәртипнең бүгенге концепциясын чагылдырган яңа логотип һәм визуаль бизәнеш булдырылган. Туган сабыйны каршы алган кебек без сөенеп, тәртипле булып кирдек яңа елыбызга. Моның өчен Әлеге радио 2008 елда ачылып, 2 ай эшләп кала. Зур паузадан соң 2014 елда яңа дулкында сөйли башлаган радио 2 ел узгач FM ешлыксыз кала. Узган елдан Тәртип янәдән эфир киңлекләренә әйләнеп кайтты. Хәзер анда тәүлек әйләнәсе татарның күңел җәүһәрләре булган ретро җырлар, алтын хитлар белән бер рәттән заманча музыкада яңгырый. Халкыбызның милли мәдәниятен барлап, саклап, үткән белән көткән арасында күпер салу аларның максаты. Бу тарихи вакыйга чөнки милли үсеш ул мөмкин үткән белән киләчәк бәйләгән вакытта гына. Безнең Тәртип радиосы ул безнең үткәнебезгә, милли тарихи байлыгыбызга тотаргычлык тора. Һәм иң мөһиме, без бу радионы заманча итеп үстерәбез. Киләчәктә моны беләбез. Радионың яңа гимнын аудио бизәлешен композитор Илмир Низамов иҗат иткән. Логотипын Мәскәүдә яшәүче татар кызы Алия Сабитова ясаган. Әгәр дә кешенең күңеле тәртиптә түгел икән, аның гомумән бу дөньяда гомер сөрүе бик тәртипсез була. Аның иң беренче күңеленең тәртиптә булуы кирәк. Аның иманы булуы кирәк. Шуңа күрә дә безнең халкыбыз бүгенге көндә менә дингә тартыла. Бүгенге көндә ул үзенең милләт пәрвәрләренә таянып алга таба гомер сөрергә тырыша. Мин шунларга таянып Тәртип радиосына бары тик уңышлар телим. Үзебезнең халкыбызга җиң сызганып хезмәт итәргә язсын иде. Ләлә Зайнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.